Минемчә, ул бүген президентның посланиесе, ул шундый зур программа Татарстанның социально-экономический развитие турында. Ул программада бөтен бурычлар куелган, ничек аны медицина буенча, образование буенча, промышленность буенча, авыл хуҗалыгы турында барсын да бурычлар куелган. Аның бурычлар гына түгел, аны ничек иттереп җиргә ирештерергә барсын да посланиедә әйтеп бирелгән. Әгәр дә ул послание тормышка ашырылса, ул бик зур халык өчен дә, аннары соң республика өчен дә зур дәрәҗә була. Россия Федерациясендә Татарстанның авыры тагы да күтәрелә.